إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Несүктә бөтен мактаулар Аллаһ Тәгаләгә булса иде, без Аллаһ Тәгаләне мактыйбыз, без Аллаһ Тәгаләгә сыйынабыз, без Аллаһ Тәгаләдән гафу сорыйбыз, без аңар иман китердек һәм без Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәлләдек. Һәм без сыйынабыз Аллаһ Тәгаләгә начар кешеләрдән һәм начар гамәлләрдән. Кемне Аллаһ Тәгалә туры юлга бастыра, аны беркемне дә адаштыра алмый. Кемне Аллаһ Тәгалә адаштыра, аны беркемдә дә туры юлга бастыра алмый. Мин шәһадәт кыламын, Аллаһ Тәгаләдән башка илаһ юк, ул бер үзе генә, аның тиңдәше юк, һәм шәһадәт кыламын, Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям аның кулы һәм ишесе дип. Аллаһ Тәгалә Куръан-ы Кәримдә әйтә: "Я әйюһәлләзина аману тақуллаһа хакка туқатихи ва ла тамутуна илля ва антум муслимун." Әй иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгаләдән хакыйкый курку белән куркыгыз. Үлә күрегез, фақат мусулман хәлендә генә ди. Ягъни Аллаһ Тәгаләгә буйсынган хәлендә генә. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منكم رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى صحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дөньяда яшәүнең асыл мәгънәсе дигән. Аллаһ Тәгалә Куръан-ы Кәримдә әйтә: "Ва ма халакатул джинна вал инса илля лиябудун." Мин җиннәрне һәм кешеләрне үземә гыйбадат кылсыннар өчен генә яраттым ди. Ягъни безне Аллаһ Тәгалә дөньяга баракка китерде. Без мусулман булып тудык. Инде Аллаһ Тәгалә насыйп итсен мусулман булып вафат буларга, теге дөньяга киткәндә ла илаһа илlalloh Мөхәммәд расулуллаһ дип сүзләрне әйтеп инде. Аллаһ Тәгалә безне баракка китерде, Аллаһ Тәгаләгә гыйбадат кылсыннар өчен генә. Ягъни бу дөньядан кулланып, үзебезнең нәфсе артыннан чабып кына хайваннар кебек яшәү өчен генә түгел. Безнең инде дәрәҗәбез өстәрәк андыйдан. Аллаһ Тәгалә Адәм баласының инде фәрештәннән дә өстәрәк куйды дәрәҗәләрне. Аллаһ Тәгалә Куръан-ы Кәримдә анда әйтә: "Адәмне баракка китергәч, кушты сәҗдә кылырга Адәмгә, фәрештәләргә кушты." Бу да аят безгә күрсәтә, Аллаһ Тәгалә Адәм баласын фәрештәннән дә өстәрәк куйды икән. Анда фәрештәләр әйттеләр: "Син бит кан түгүчене ясадың ди, баракка китердең ди." Аллаһ Тәгалә әйтте: "Сез белмәгәнне мин беләм ди." Ягъни сезгә караганда мин күбрәк беләм дип әйтә Аллаһ Тәгалә аларга. Ягъни Аллаһ Тәгалә безне шундый максат белән баракка китерде. Без үзебезнең акыл белән уйлап, фикерләп, шундый нәтиҗәгә килеп Аллаһ Тәгалә бар дип, берлегенә ышанып, Аллаһ Тәгаләгә буйсынып, үзенең ихтиярын белән, үзенең чын күңел белән, әгәр дә үзенең чын күңелдән буйсынсаң, намаз укый башласаң, ураза тотсаң, син дөньяга килүнең максатын үтәгән буласың. Үлгәннән соң Аллаһ Тәгалә әйтә, мондый кешене җумах көтә ди, иншаллаһ. Әгәр дә ул Аллаһ Тәгаләне танымыйча яшәсә, Аллаһ Тәгаләне танымаса, Аллаһ Тәгаләгә буйсынмаса, ул була Аллаһ Тәгаләгә рәхмәтсез. Аллаһ Тәгаләгә рәхмәтсез булгач, Аллаһ Тәгалә мондый бәндәне яратмый. Ике дөньяда да аны бәхетсез итә, теге дөньяда җумахка кертми. Әгәр дә Аллаһны танымый икән, Аллаһ Тәгаләнең берлеген танымый, Аллаһка буйсынмый, намазлар укымый, уразалар тотмый икән. Анда Аллаһ Тәгалә әйтә: "Инна вa'даллаһи хакка. Фала тагураннакумул хаятуд дунья ва ла ягураннакум биллахил гарур." Дәсәктә Аллаһның вa'дасы хак. Мәсәл вa'дасы ахыр заман, иҗмах, тамук, газап һәм савап булган. Хак ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Бу дөнья сезне үзенә кызыктырып алдамасын ди. Ягъни бу дөнья халыкны, кешеләрне, күп кешеләрне алдый. Нәрсә белән? Дөнья белән. Дөнья белән мавыгып, кеше намаз укымый, вакытым юк дип әйтә.
Dünya белән мавыгып, инде мәчеткә килми, җомгага килми. Аны дөнья матый. Дөньяга алданган бу. Хәтта мискин булса да, дөньяга алданган. Андары Аллаһ Тәгалә әйтә: "Вадриб лахум мәсәләл хаяти дуnya камаин анзалнаху минас самаи, фахталата бихи набатул ард, фасбаха хашиман тадруху риях." Аллаһ Тәгалә шушы аятта әйтә: "Аларга иң түбән тормышка, бу дөньяга охшаган нәрсәне мисал итеп китер. Бу дөнья без күктән индергән суга охшаган ди. Менә бу дөнья. Су белән җирнең үсемлекләре кушылды һәм ул үсемлекләр җилләр тарата торган кибеп беткән нәрсәгә әйләнде ди." Бу ничек бу аятны анарга? Аллаһ Тәгалә күктән яңгыр җибәрә. Яз көне мәсәлән. Яз көне яңгырны җибәрә, үсемлекләр белән кушыла, орлыклардан чыга үсемлекләр, үсә, үскәч чәчәк ата, андары җимешләрен бирә. Яндары ахыры чиктә нәрсә нишли? Саламга әйләнә ди. Үсемлек җилләр тарата торган кибеп беткән нәрсәгә әйләнә ди. Кешенең тормышы да нәкъ шуңа охшаган ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Ничек шуңа охшаган? Кеше иң беренче заиф булып дөньяга килә. Кеше заиф. Бала тугач ул заиф. Үзенә ризык та таба белми. Ул җылый, анасы аңар имин каптыра. Аллаһ Тәгалә шуның аркылы аңа ризык кертә. Андары үскән саен ул физик яктан көчен җыя, акыл яктан көчен җыя, мәктәпне бетерә, университетны бетерә. Җимешен күренә башлый, җимеше. Ягъни ул профессор була, доктор була, яхшы врач булып эшли, нәтиҗәсе күренә. Андары әкрен инде картаеп, менә шушы кибеп беткән саламга охшаган килеп чыга. Ахыр чиктә үлеп китә. Һәр вакытта да кешенең тормышы менә шундый икән. Менә шушындый мисал Аллаһ Тәгалә китерә безгә үсемлек белән. Ягъни бу нәрсә дигән сүз кеше гыйбрәт алсын шушы аяттан. Безгә кабергә керәсе бар, кабергә карап, үзебезгә нәтиҗә ясарга кирәк, нәрсә әзерләдек без шушы 2 метр, 1 метрга инде. Безнең инде вакыты җитәр, прописканы алыштырырга кирәк булачак. Шушындый теге матур дөньядан, шушындый матур йорттан, рәхәт хәзер йортларыбыз, анда җылы, тәмле ризыклар бар. Шушы матур йорттан кабергә керәсе булачак безнең инде. Кабер ул зиратта. Ул 2 метр, 1 метрга тирәсе. Бер хәзрәт әйтмеши, шушы 2 метр, 1 метрга карап, үзебезгә нәтиҗә ясарга кирәк, нәрсә анда без әзерләдек. Әнә сәйтте Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм бер зата ди, икесе кире кайта, бер сагын белән китә ди. Аны зата семьясы, аны зата малы ди, аны зата гамәлләре ди. Семьясы кире кайта ди, малы кире кайта ди, аны белән бергә гамәлләре гына китә ди. Шуның өчен безнең төп максатыбыз Аллаһ Тәгаләне танып, Аллаһка буйсынып, күбрәк саваплар җыю икән. Шуларны җыя алсак, кабергә кергәч, шушы матур йорттан чыккач, дигәндә тагын да матурак безне йорт көтә. Дигәндә кабердә тагын да матурак йорт көтә. Безнең күзебез белән караганда, анда кеше үлгән, җир белән күмәбез, җир эчендә анда салкын, чилиләр йөри, анда кортлар йөри. Аны ул тән өчен генә. Тән ширә, на самом деле. Безнең күз белән караганда. Но җанында икенче төрле яши. Әгәр дә ул гынахлы җан икән, бу дөнья каранда анда газабы катырак булачак. Әгәр дә ул изге җан икән, бу дөнья караганда анда рәхәте, ләззәте бик күп мәртәбә күбрәк булачак теге дөньяда. Шуның өчен безнең төп максатыбыз Аллаһ Тәгаләне танып, аңар буйсынып, Аллаһ кушкан буенча яшәү икән. Шул вакытта гына кабергә кергәч үк, Аллаһ та сиңа күп нимәтләр бирә иншаллаһу тәгалә. Андыр Аллаһ Тәгалә әйтә: "Кул матағуд дунья қалил, вал ахирату хайрун лиман иттақа." Бу дөнья бик әз вакыт файдалана торган нәрсә, ахират тақвалар өчен иң яхшысы ди. Тақвалар дигән сүз Аллаһ Тәгаләдән курыккан кешеләр өчен. Бу дөньяда без күп генә яшибез. Кемдер анда 5 яшьтә үлеп китә, кемдер 20 яшьтә, кемдер 50-га хәтле яши,
Кемдер 80-ге хәтле яши. Кайберләре генә 100-ге хәтле җитә. Изен тыяганда, может, дөньяда 1-2-ге 3 кеше генә булырга. Все, безнең тормышыбыз шулай гына. Ахират күпме? Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу хадисендә килә, ахират белән дөньяны чагыштырганда дие, диңгезгә бармакны тыккан кебек, шушы диңгездән бармакны алабыз икән, аннан бер тамчы чыга. Бу тамчы дөнья гына дие, ахират диңгез. Тамчы белән диңгезне беренче чагыштырып булмый. Элекке заманда яшәгән кешеләр бар иде. Безнең кебек яшәгәннәр. Шулар кемдер 50 ел яшәгәннәр, кемдер 80 ел, кемдер даже 1000 ел яшәгән. Кабердә күпме яши хәзер? Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу вакытында сахабалар булган. Алар вафат инде хәзер кабердә яши, пәйгамбәр саллаллаһу кабердә. Алар дөньяда яшәгәннәр 70-80 ел, 50 ел, кабердә 1400 ел яши инде, 1500 ел яши инде. Кемдер 3000 ел үлгән, 3000 ел кабердә яши. Кемдер 5000 ел яши, кемдер 10000 яши инде кабер эчендә. Кыямәт көне чыккач, анда уже мәңге була. Шуның өчен кадерле җәмәгать, бу дөньяга алданмыйк. Бу дөнья ул бик кичкенә генә, моның ләззәте күп түгел. Ләззәте иң күбе теге дөньяда Аллаһ та безгә әзерләде. Бу дөньяга да Аллаһ та безгә кушап тырышырга, күбрәк Аллаһ ризалыгы өчен изгелек җыярга, саваплар җыярга, гөнаһларны сакланырга. Инде Аллаһ Субханаһу тәгалә безгә инде күбрәк изгелек җыярга насыйп әйләсен. Безнең инде гөнаһлардан сакласын, таму газаплардан сакласын, кабер газапларынан сакласын, үзен яраткан җәннәтләрен, җумакларын насыйп итсен. Амин. Субханак ва бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Вассамиғ дуа. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من صلى وصام اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد بعدد من قعد وقام وصل وسلم عليه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى أهل طاعتك أجمعين من أهل السماوات والأرضين وارحمنا واحشرنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ارحم الخلفاء الراشدين أمراء المدينة الذين قضوا بالحق وكانوا يعدلون اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات ورافع الدرجات منزل البركات وقاضي الحاجات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله العلي العظيم الحي القيوم يذكركم واشكروه يزيدكم واستغفروه يغفر لكم ولذكر الله تبارك وتعالى أعلى وأول وعز وجل وأعظم وأتم وأكبر وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وأقيم الصلاة